Менә бүген безнең Габдулла Тукай исемен йөрткән Татар дәүләт филармониясендә еллар, җырлар дип аталган китапны тәкъдим итә. Бу фольклор-музыка дәүләт ансамблінің узган 25 елын тасвирләгән нәшүшенде саллы бик матур китап. Менә китапның исеме еллар, җырлар. Аның ятышлыгында күрсәтелгән төрле еллар. Менә 2024, 2014, 2004, 2001. Әлеге коллектив ул бер вакытта да җиңел ниндидер репертуар или җиңел юл белән бара торган коллектив түгел бу. Бездә алар бөтенесе берәм-берәм, аларның һәрберсе бии, җырлый, уйный, көлә дигәндәй. Һәм алар безнең татарны менә без нинди бар, шулай иттереп алып күрсәтәләр. Ансамбльнең дөнья буйлап чыгышлары күп була. Сез аяк баскан җирләрдә татар иле шук була. Иң булдыклы коллективларның берсе дип әйтер идем мин Рәсәйдәге коллективлар арасында, республикада гына түгел, чөнки бу коллектив үзенең масштабы буенча ул бик зур да түгел, әмма дә ләкин аның эшләгән эше бихисап. Үзләп җырлау üzülмәсен, дала җиле иссен әле, китгаларны тоташтыра татар моңы илчеләре. Халык җыры әйдәп безне киләчәккә илтсен әле, хәерле имен юл сезгә татар моңы илчеләре. Сезгә хәерле юл теләмичә алмый, чөнки сез һәр вакыт юлда. Дөньяга әлеге ансамбльнең пәйда булуы ул татар халкының миңа калса иң зур бәхете, иң зур казанышы дип исәплим аны. Чөнки андый уникаль ансамбль бүтән юк. Юк ул югары профессиональлеккә ирешкән эшне бер юл эшләр. Иҗатлыгыбыз елларга бүленеп күрсәтелгән. Һәрбер ел ул бер бүлек тәшкил итә. Бу энциклопедия гына түгел, бу мини-архив. Менә бу җырлар, Айдар Фәйзрахманов каны аша узган менә бу җырлар фольклор булып калачаклар. Чөнки алар камил. Чөнки анда татарның сүзе, татарның моңы, татарның кие, фәнни подход бар анда фәнгә нигезләнеп эшләнгән. Анда пышылдау бар. Анда речитатив бар, анда бик авыр алымнар, стаккато алымнары бар. Менә скрипкада бар, ул пиццикато дип аталар, смычковый юл белән түгел, чиртеп итәләр аны. Менә алар шул алымнарны кулланганнар. Бүлеп яфраклар, ладиры. Аны үзеннән эшләгәндә рәхәт ул. Аны җегәр менә бергә эшләтүе. Ул бик күп хезмәт сорый торган иде. Монда мин аның нюансларын бик күп белән сөйләп китә алам, но аны только Айдар гына эшли ала. Ул безгә гәләйтәдер. Безнең бөтен архив монда керәчәк. Ул бик саллы китап булачак дип. Мин аның саллы икән беләдерим, ләкин бу кадәр үк масштаблы икән әле күз алдыма китермәгән идем. Шуңа инде без бик сөенеп моны кабул иттек. Менә мине сорасалар, Рөстәм, син шу ансамбльдә эшлисең, син эшчәнлегеңне күрсәтерлек бер әйбер барбы дип, менә шу китапны алып барып бирсәң, теләсә кайсы кешегә менә шу китапта безнең бөтен әйберләр кергән. Все это чувствуется, что очень бережно сохраняются народные традиции. Вот это очень нравится, поэтому такая работа в удовольствие, что мы сделали такую огромную книгу.